خالصة لوجهه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أكرم الناس نسبا وأفضلهم خلقا وأدبا صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما تامين إلى يوم الدين. Бүгінгі вағазымда халық арасында кең таралған гүнахлы ғамәлләрнең берсе булган сихер һәм күрәзәчелек турында аңлатып китергә булдым. Бу күренеш гадәти бер нәрсәгә әйләнеп, тамырын тирәнгә җәйгән бик тә яман хәлгә әйләнә. Һәм инде еш кына бу ике сүз сихерчелек, сихер яисә күрәзәчелек бергә килә һәм күп кенә кеше бу ике сүзне бер дип аңлый, ләкин аларның арасында аерма бар. Күрәзәчелеккә килгәндә, күрәзәчелек нәрсә ул? Ул да булса багу, ягъни кешенең киләчәген юрау, яки яшерен әйберләрне беләм дип кешеләрне алдау. Яки мәсәлән, элек инде бер хайван яисә бер әйбер югалса, шушы күрәзәчегә барып, аннан сорый иделәр һәм бу күрәзәче аның кайда икәнен беләм дип әйтеп кешеләргә җиткерә иде, шулай итеп кешеләрне алды иде. Бу була күрәзәчелек. Ягъни кешегә яшерелгән әйберне беләм дип әйтү, сөйләп йөрү, менә шул күрәзәчелек. Уважаемые братья, когда находимся на джума, в телефоны не смотрим, слушаем имама, да? После того, как имам на минбар поднялся, ничем другим отвлекаться нельзя. Сихергә килгәндә, сихер тел ягыннан сәбәбе яшерелгән яшерен күренеш. Мәсәлән, кеше сау-сәламәт йөри һәм кинәт кенә ширләп китә. Авырый башлый. Хәтта врачлар мондый кешегә диагноз куя алмыйлар. Бу яшерен, ягъни бу кешегә кемдер яшерен сәбәп кылды һәм ул шуның сәбәпле ширләп китә. Бу тел ягыннан. Дин галимнәре сихергә шундый төшенчә бирәләр: кешегә авыру, үлем китерү яки тормыш иптәшен аюру нияте белән башкарган сихерләр, әфсеннәр уку, кеше тырнагын яисә кешенең чәчен алып, төеннәр бәйләү, шуңа өрү һәм инде кагазга төрле сүзләр язып, төрле яшерен сүзләр әйтеп язып, сүзләрне укып, кешегә зыян китерер өчен кылына торган сихерләр. Инде күп кешеләр моны белә, сихер это как колдовство. Аның төрләре күп, аның юллары күп, аның бөтенсенә бетереп булмый, аны шул шайтаннар һәм аның яшеннәре белә инде. Булар барысы да ислам динендә иң зур гөнаһлардан, иң зур гөнаһлар төренә керә. Ул җеннәр һәм шайтаннар ярдәмендә эшләнә торган начар нәрсә. Әлеге гөнаһны эшләүчеләргә һәм шуларга йөргән кешеләргә Аллаһ Тәала бик каты газапны әзерләгән. Һәм Куръан-ы Кәримнең күп аятларында бу гөнаһны кылучыларны Аллаһ Субхаһу Тәала имансыз дип атый. Ягъни шушы сихер белән шөгыльләнгән, шуларга ышанган, шушы күрәзәчелек белән шөгыльләнгән кешеләрне Аллаһ Субхаһу Тәала мусульман дип атамый, бәлки мусульманнар түгел дип, кафирләр дип әйтә. Һәм моның турында Бакара сурәсенең 102-нче аятында Аллаһ Тәала сихер турында безгә хәбәр итә. Ничек ул барлыкка килде, ничек кешеләр аны белде. Һәм бу аятны китерер алдыннан аның сәбәбе турында әйтеп китик. Имам Судди, шушы тәфсир кылучы, әлеге аятка шундый тәфсир бирә ди. Элек шайтаннар күккә менә иделәр, һәм инде күккә менеп андагы фәрештәләрдән хәбәрләрне ишетә иделәр. Һәм шул хәбәрне урлап, ягъни җир йөзендә нәрсә булачагын, кем үлгәнен, кайчан үлгәнен, ничек үлгәнен, нәрсә булачагын, кайбер сүзләрне ишетеп, шуны фәрештәләрдән урлап, кире җиргә төшеп, шушы күрәзәчеләргә тапшыра иделәр. Һәм күрәзәчеләргә шушы хәбәрне тапшырганда, алар шушы бер хәбәргә 100 ялганны өсти иделәр. То есть одна правда и 100 неправд вместе с этим приходило. Соңнан шулай итеп шайтаннар йөри иде, һәм инде кешеләр арасында менә шушы хәбәрләр таралды. Һәм инде әйтәләр, бу Бану Исраил кавмы вакытында булды. Һәм инде менә шушы хәбәрләр китапларга язылып, халык арасында таралды. Һәм кешеләр хәтта әйтә башладылар, менә шушы җиннәр һәм аларның ярдәмчеләре, күрәзәчеләр яшерен әйберне беләләр дип, шундый сүз кешеләр арасында таралды. Һәм Сулейман алейхиссалам моны ишеткәч, әмер итә, менә шушы бөтен китапларны җыеп, һәм аларны күмеп куярга. Һәм соңнан соң Сулейман алейхиссалам әйтә, моннан соң әгәр мин берәрегездән ишетсәм, то что менә шушы җиннәр
яшерен әйберне беләләр дип ишетсәм, сезнең башларыгызны чабып куям дип әйтә иде. Һәм шулай итеп Сөлейман алейхиссалам бу китапларны яшерә, аны күмеп куялар. Ләкин соңыннан Сөлейман алейхиссалам үлгәннән соң һәм ул аның вакыттагы булган галимнәр үлгәннән соң, киткәннән соң башка халыклар килә, аларның балалары, оныклары килә һәм алар моны оныталар, онытып куялар. Бу хәлне нәрсә булганын һәм ни сәбәпле бу китаплар күмелгәнен онытып куялар. Һәм шайтан кеше сурәтенә килеп яңадан кешеләргә әйтә: "И кешеләр, ди, мин ди сезгә шундый бер ди нине ди күрсәтермен ди. Русча әйткәнчә склад или же спрятанный склад ди. Сезгә шушы китапларны күрсәтермен ди. Сез моны аңа тиклек күрмәдегез ди. Аны тапсагыз ди, мин сезгә күрсәтермен, шуны укып чыгырсыз ди, карарсыз ди." Һәм кешеләр моның артына баралар. Шайтан шушы Сөлейман алейхиссаламның гаршын күрсәтә, шуның астында китаплар бар дип әйтә, һәм булар моны казый башлыйлар. Казыганда шайтан булардан ерагая. Һәм кешеләр әйтә: "Кил ди, якынрак кил, син дә кара ди. Безне алдыйсыңдыр ди, син" дип моны чакырталар. Ләкин шайтан әйтә: "Юк ди. Мин килмим ди, ләкин тапмасагыз ди, мине ди нәрсә газапларсыз ди, курыкмагыз, мин монда рядом постою бит." Ни өчен? Чөнки шайтаннар Сөлейман алейхиссаламның гаршына якын килә алмый иделәр, янып китә иделәр. Һәм булар чыннан да моны казыгач китапларны табалар һәм бу китапларны укыйлар. Һәм шайтан аларга әйтә: "Нә сезнең бабайыгыз Сулейман шушы сихер белән кулланып, шушы кешеләр белән, хайваннар белән, җиннәр белән идара итә иде. Управлял миром при помощи колдовства." Шулай итеп, бу кешеләргә инде бу шайтан сөйли. Һәм кешеләр моңа ышана башлыйлар һәм бу хәбәр вакыйга шушы Бану Исраил кавмында, яһүдиләрдә бик нык кына тарала һәм алар арасында шушы сихерлек күп таралган. Һәм Аллаһ Тәала Сөлейман алейхиссаламның алай булмаганын, Сөлейман алейхиссалам кафир булмаганын, Сөлейман алейхиссалам сихер белән бәйле булмаганын күрсәтеп әйтә. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ва ма кафара Сулейман валакинна шаятин кафару юаллимуна ан-нас as-сихра ва ма унзила аля al-малакайни би Бабила Харут ва Марут. Һәм Сулейман алейхиссалам кафир булмады. Ягъни ул сихер белән шөгыльләнмәде һәм сихер китабын язмады ди. Аллаһ Тәала әйтә: "Бу китап ди, андагы булган сихер, аны ди Сулейман алейхиссалам уйлап чыгармады һәм ул аны язмады" ди. Киресенчә ди, шайтаннар ди, алар ди кафир булдылар. Чөнки ди алар сихер китабын яздылар һәм кешеләргә шушы сихерне өйрәттеләр. Бабил шәһәрендә Харут һәм Марут исемле ике фәрештәгә иңдерелгән сихерне дә шайтаннар кешеләргә өйрәтте ди. Шушы Бабил дигән шәһәр, инде кемдер әйтә, Куф ягында була, кемдер әйтә, башка шәһәр янында булган дип, шәһәр бар иде элек. Һәм шушы шәһәрдәге булган ике фәрештәгә шушы сихер иңдерелде. Ни өчен иңдерелде, инде Аллаһ Тәаланы үзе генә белә. Кемдер галимнәр әйтәләр, шушы сихер белән кешеләрне сынар өчен Аллаһ Тәала аларга сихерне бирде. Һәм Аллаһ Тәала дәвам итеп әйтә, шушы ике фәрештә турында, Харут, Марут турында. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Әмма бу ике фәрештә ди, шушы сихерне кешеләргә өйрәтмәделәр. Өйрәтсәләр дә алар сихерне өйрәткәнче шулай дип әйтә иделәр: "Дөрестлектә ди, без сезгә кешеләргә фитнә ди. Шуңа күрә дә ди нәрсә, бу сихерне өйрәнмәгез, кулланмагыз, әгәр өйрәнсәгез, куллансагыз, кафир булырсыз" дип әйтә иделәр. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Һәм фақат кафир булудан курыкмаган җиннәр ир белән хатын арасын боза торган сихерне шушы ике фәрештәдән өйрәнделәр ди. Һәм Аллаһ Тәала әйтә, шушы әйткәннән соң да барыбер сихерне өйрәнүче кешеләр, алар ди нәрсә, шуны өйрәнделәр ди, шушы сихерне өйрәнделәр. وَمَا هُمْ بِالضَّارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ الله. Һәм бу сихерчеләр, сихер куллансалар да, алар ди һичбер кемгә дә берни дә зарар китерә алмас илля мәгәр Аллаһ Тәаланың рөхсәте белән генә. Бит, әгәр кеше өчен мусульман булса, Аллаһ Тәаладан курыкса, Аллаһ Тәалага якын булса, Аллаһ Тәаладан ярдәм сораса, Аллаһ Тәалага зыян китерергә бу шайтаннарга бирмәс. Ансы әлбәттә билгеле. Һәм инде Аллаһ Тәала дәвам итеп әйтә: "وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ."
Һәм ди алар, шушы кешеләр кем сихерне өйрәнә? Алар ди үзләренә файда китерми торган гыйлемне, әйберне өйрәнәләр. Һәм киресенчә, бу ди гыйлем ди, бу сихер ди аларга нәрсә? Зарар, зыян китерә ди. Һәм ди валакад алиму, һәм алар моны өйрәнгәнче белделәр ди, аларга фәрештәләр әйттеләр. Кем моны өйрәнсә, кем бу сихерне өйрәнсә, аның буенча гамәл кылса ди, ләйсә ма лаху фил ахирати мин халак, аңа ди кыямәт көнендә газаптан башка бер нәрсә дә булмас ди. Һәм бу аларның ди сәүдәләре, кашан кеше үз җанын шушы сихер өчен сата, кашан җәннәтен биреп җәһәннәмне ала, бу бигрәк тә яман ди, сату дип Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр шуны белсәләр иде дип Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм инде бу ялганга һәм хәйләгә корылган кәсеп үз берничә төргә бүленә. Мәсәлән, шуның бересе анатыйлар инде хиромантия, ягъни кешенең кулын алып, андагы уч төбендәге сызыкларга карап, кешенең нинди булачагын, кайсы хатынга өйләнгәнен, ничә хатынга өйләнгәнен сөйләп йөриләр. Андыйны күргәнегез бардыр, хиромантия дип атала. Яисә мәсәлән, шыйнак төбендә калган кофе куйысына карап, кешенең киләчәген фаразлыйлар. Мәсәлән, шулай ук бу ирнең яисә бу хатынның нинди булачагын, аның социаль, финанс ягыннан нинди хәле булачагын беләләр дип шуны сөйлиләр, әйбит. Һәм инде моңа тагын өстәп була, кешеләр арасында таралган, киң таралган әйбер, ул да булса инде йолдызнамә, русча әйткәнчә гороскоп. Ул нәрсәне аңлата? Кешеләр йолдызларга, планеталарга карап, кеше кайсы көндә туганын, кайсы айда туганын, планета кайсы җирдә торганын карап, шуңа карап кешенең тормышын ничек булачагын аңлаталар, яисә аңлатырга тырышалар, предсказывают по гороскопу. Булар бөтенесе дә сихергә керә, һәм инде мусульман кеше моннан ерак булырга тиеш. Шулай итеп күреп торабыз, күрәзәчелекнең һәм сихернең төрләре күп. Әмма аларның максаты уртак. Халыкны алдап акча җыю һәм туры юлдан Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә иман китерүдән кешене читләштерү. Буларның алар төрле булса да, максатлары бер, кешедән, халыктан акча җыю һәм инде кешене Аллаһ Тәгаләнең диненнән ерагайту. Мәсәлән, кайбер ул инде хатын-кызлар арасында күбрәк күрәбез. Хатын-кыз, мәсәлән, 30-га җитеп, кияүгә чыга алмыйча, яхшы ир таба алмыйча, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү урыннан кулларын күтәреп, я Аллаһ Тәгалә миңа файдалы, динле, акыллы ир бирсәң дип сорау урыннан кайда бара? Шушы күрәзәчегә бара. Һәм инде күрәзәчегә килеп, бу күрәзәче бу инде шушы хатынны алдап, әйбит, син өйләнсәң ди, синең ирең шундый була, ул начар була дип алды, әйбит, өйләнгәннән соң бала туыр, ирең китәр, син бер үзең калырсың, үзең генә балаларны үстерерсең дип, шулай итеп күңелен төшерә, һәм инде хатын-кызлар, кеше инде моңа ышана, акча түләй, әйбит, инде һәм инде билгеле булганча, бу күрәзәче моның бөтен акчасын алып бетергәнче, әйбит, аңа төрле әкиятләр сөйләп, шулай итеп инде аны адаштыра. Һәм инде Аллаһ Субхаһу Тәгалә безне моннан сакласын. Шуңа күрә дә халкыбызның багучыга барма, башыңа кайгы алма дигән бик тә гыйбрәтле әйтеме бар. Галәмнәрне юктан бар иткән, һәр бер җан ияләрен яралткан һәм ризыкландыручы Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә безгә киләчәк хакында һәм киләчәк хакында үзе генә белүен, бу сирнең бүтән бер кемгә дә мәгълүм булмавын безгә хәбәр итә. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә күп аятьләрдә әйтә, шушы яшерен әйберләр, яшерен булган нәрсәләрне Аллаһ Тәгалә генә белә, Аллаһ Тәгаләдән башка бер кем дә белми. Һәм моңа мисал Аллаһ Тәгалә Ан'ам сүрәсенең 59-нчы аятында әйтә: "Ва индәһу мафатихул гайби ла я'ламуха илля ху". Һәм ди яшерен булган нәрсәләрнең ачкычлары ди Аллаһ Тәгаләнең хузурында. Алар турында Аллаһ Тәгаләдән башка һич кем дә белми ди. "Ва я'ламу ма фил барри вал бахр, ва ма тасқуту мин варaqatin илля я'ламуха, ва ла хаббатин фи зулуматил арди ва ла ратбин ва ла ябисин илля фи китабин мубин". Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди җирдә дә, диңгездә дә ниләр барын белә ди, Аллаһ Тәгалә белә ди. Хәтта агачтан төшкән яфрак турында да ул Аллаһ Тәгалә белеп тора ди. Җир йөзенең караңгылыгында айырым китапка теркәлмичә калган бер орлык та юк, бер юеш тә, бер коры әйбер дә юк дип Аллаһ Тәгалә әйтә.
Икенче сүрәдә Аллаһ Тәгалә булай дип әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир раҗим. Кул ла я'ламу ман фис-самавати вал-ардил гайба илляллаһ ва ма яш'уруна айяна юб'асун." Эй Мухаммад, ди, әйт ул кешеләргә: Җирдә һәм күкләрдә булган акыл ияләре ди, яшерен нәрсәләрне белмәсләр ди. Мәгәр ди Аллаһ Тәгалә үзе генә белер, алар үзләренең кайчан үләчәген, ничек кубарылачакларын да белмиләр һәм сизмиләр дип Аллаһ Тәгалә бәян итә. Һәм инде бу аятлардан күренгәнчә, Аллаһ Тәгаләдән башка беркем дә яшерен әйберне белми. Ничек булачагын, кайчан булачагын беркем дә белми. Как это произойдет, когда мы умрем, как мы будем жить, это знает только один Всевышний. Шуңа күрә дә шушы халык арасындагы таралган күрәзәчеләргә йөрү, багучыларга йөрү бу бик яман әйбер. Һәм инде мусульманнар арасында да күрергә туры килә моны. Үзен мусульман дип әйтүчеләр күбрәк инде хатын-кызлар күрәзәчеләргә йөриләр. Әгәр шундый кешеләрне күрсәк, туганнарыбыз арасында, якыннарыбыз арасында күрсәк, аларны кисәтергә кирәк, аларга аңлатып бирергә кирәк бу кешеләрнең кем икәнен. Һәм мондый эшнең нинди зыяны һәм нинди гынаһы турында бәян итәргә кирәк. Хәтта кайбер күрәзәчеләр үзен мусульман дип, абыстайлар дип, яулыклар киеп дип йөрүчеләр дә бар. Шуңа күрә дә Аллаһ сакласын, андый кешеләр турында әйтергә кирәк, кешеләрне алардан тыярга кирәк, инде кисәтеп куярга кирәк. Һәм кайбер вакытта менә шушы күрәзәчеләр ниндидер хәбәрне әйтәләр, һәм ул булырга да мөмкин. Иногда попадают в точку, да, говорят какую-то новость, и она происходит. Һәм моның турында Пәйгамбәр алейхиссәламнан сорадылар. Айша анабыздан риваят ителә. Айша анабыз әйтә, Пәйгамбәр алейхиссәлам янына килгән кешеләр ди һәм сорыйлар ди, менә шушы күрәзәчеләр турында Пәйгамбәр алейхиссәламнан сорыйлар. Һәм Пәйгамбәр алейхиссәлам җавап әйтә алар турында: "Ләйсу бишей." Ягъни алар сөйләгән әйбер хәбәрләр бер нәрсә дә түгел ди. Ягъни хак түгел, әкият дип әйтә. Һәм кешеләр әйтә ди: "Я Расулуллаһ, алар бит кайбер әйткән сүзләр хак була ди." Һәм Пәйгамбәр алейхиссәлам әйтә: "Шул ди, аларның туры килгән сүзе ди, шушы әйткән сүзләре ди хак булса ди, ул ди менә шушы ди шайтан ди, яисә җиннәр ди, фәрештәләрдән урлаган сүз ди. Шуны ди шушы җин аша күрәзәчегә җиткерделәр һәм күрәзәче моны кешегә тапшырды, һәм моңа өстәп ди нәрсә, шушы бер хак сүзгә ди 100 ялганны өсте ди шушы күрәзәче." Һәм инде чыннан да кеше мәсәлән үзенең киләчәгендә нәрсә булганын белүдән нинди аңа файда бар? Әлбәттә, аннан файда юк. Кеше киресенчә борчыла башлый, һәм инде без әйткәнчә бер дөрес булса да башка йөзе бит аның ялган әйбер. Ничек аңа ышанып була? Һәм сөекле Пәйгамбәрбез алейхиссәлам үзенең өммәтен кисәткән, кем күрәзәчене, яисә кем күрәзәче янына барса, һаманың сүзләренә ышанса ди, дөреслектә ул кеше Мухаммад алейхиссәламгә индерелгән китапка имансыз булган ди. Ягъни Пәйгамбәр алейхиссәламгә индерелгән Куранга көфрлек кылган булган дип әйтә Пәйгамбәр алейхиссәлам. Шуңа күрә дә кем күрәзәчегә ышана, Аллаһ сакласын, бу ди Куръани Кәримгә ышанмаган кеше дип әйтә Пәйгамбәр алейхиссәлам. Икенче бер хадистә Пәйгамбәр алейхиссәламнан риваят ителә, бу хадисны Ибн Аббас риваят итә. Пәйгамбәр алейхиссәлам әйтте: "Кем ди йолдызларга карап, йолдызлар буенча фаразларган, яисә шушы йолдызлардан информация алган кеше ди, ул ди кем моны белән шөгыльләнә, сихернең бер төре белән шөгыльләнгән кеше була ди. Һәм шуңа баткан сайын ди, сихергә баткан була ди." Кем, кто гороскопом занимается, может сказать, к этому относится. Пәйгамбәр алейхиссәлам безне моннан тыйды. Этим заниматься нельзя. Шулай икенче хадистә Пәйгамбәр алейхиссәлам, бу хадисендә Имам Муслимда риваят ителә, Пәйгамбәр алейхиссәлам әйтте: "Кем ди багучы янына килеп, аңардан берәр нәрсә турында сораса ди, һәм ул әйткән сүзгә ышанса, ул кешенең ди 40 көн дәвамында намазы кабул булмас ди." Уйлап кына карагыз, безнең иң кыйммәтле булган, иң әһәмиятле булган гыйбадәтебез юкка чыга. Әгәр кеше шушы күрәзәчегә барып, берәр әйбер сораса, шуңа ышанса, ул кешенең ди 40 көнендә намазы кабул булмас, һәм Аллаһ Тәгалә безне моннан сакласын. Һәм инде Аллаһ Тәгаләгә генә тәвәккәл кылып, хәерлесен өмет итеп, һәм Аллаһ Тәгаләдән һәр хаҗәтләребезне сорап яшәсәк, калбләребездә һичшиксез шушы тынычлык урнашыр.
Һәм инде мусульман кеше белергә тиеш, Аллаһ Тәгаләдән башка беркем дә безгә файда да, зыян да китерә алмый. Шуңа күрә дә әгәр берәр зыяннан сакланырга телисең икән, бу очракта үзең белән Аллаһ арасындагы элемтәне төзәт. Если хочешь себя от чего-то уберечь, то в этом случае свое отношение между тобой и Всевышним нужно наладить. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяның хуҗасы. Һәм Аллаһ Тәгаләдән башка безгә беркем дә файда да, зарар да китерә алмый. Һәм моның турында Пәйгамбәр алейһиссәлам әйтте: "Бел ди, әгәр ди бөтен өммәт, бөтен кешеләр җыелып ди сиңа зарар китерергә теләсәләр ди, Аллаһ Тәгалә язганнан башка сиңа зарар китерә алмаслар ди. Һәм киресенчә, әгәр ди бөтен кешеләр җыелып сиңа берәр файда китерергә теләсәләр ди, алар сиңа Аллаһ Тәгаләнең рөхсәтеннән башка бернинди дә файда китерә алмаслар" дип. Ни өчен? Чөнки каләмнәр ди күтәрелгән һәм битләр кипкән дип әйтте. Ягъни Аллаһ Тәгалә тормышларны язды, тәкъдирләр язылган. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгаләдән башка моны беркем дә үзгәртә алмый. Раббыбыз күңелебезгә шайтанның вәсвәсе керүдән, күрәзәчеләргә һәм багучыларга ышанудан сакласа иде, һәр барчаларыбызга да ныклы иман, күңел тынычлыгын һәм ике дөнья бәхетен барчаларыбызга да насип итсә иде. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim as-sami'ud du'a. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه ثم صلوا وسلموا على نبيكم محمد بن عبد الله كما أمركم بذلك العزيز الحكيم فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا